Хәерле көн, коллегалар, исәмсез кунаклар. Бүген Татар-информ матбугат үзәгендә безнең матбугат конференциясе Татарстанда Үзбәкстан татарларының делегациясенең килүенә багышлана. Безнең спикерлар бүген Марс Рифкат улы Тукаев, Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты рәисе урынбасары, Рим Абдулла улы Гыйниятуллин, Үзбәкстан татарларының иҗтимагый мәдәни агарту үзәге Аксакаллар шурасы рәисе, Райхан Яхья кызы Маннапова, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Үзбәкстан татары, татар телендәге радио тапшырулар алып баручы, һәм Халдарова Фируза Мөхәммәд Али кызы, Татарстанның атказанган артисткасы, шулай ук Үзбәкстан татары. Беренче сорау, Марс, сезгә булыр, гомумән шушы визитның максаты нидә? Ничә кеше килделәр Үзбәкстан татарлары? Нәрсә эшлиләр? Программа нәрсәдән гыйбарәт? Рәхим итегез. Рәхмәт. Хәерле көн, кадерле дуслар, хөрмәтле Рим Абдуллович, мөхтәрәм кунаклар. Инде менә алсуда әйтеп узды. Бүген безнең монда җыелуыбызның сәбәпчеләре Үзбәкстаннан килгән безнең кадерле кунакларыбыз. Соңгы елларда Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты төрле төбәкләрдә, шулай ук төрле илләрдә яшәп иҗат итүче безнең сәнгать коллективларын, үзебезнең артистларыбызны, төрле төбәкләрдә яшәүче артистларыбызны Казанга китертеп, аларны Казан тамашачысы белән, шулай ук Татарстан тамашачысы белән очраштыру өлкәсендә дә эшчәнлек алып бара. Сез инде аны беләсез, даими менә шундый очрашулар соңгы елларда гына да Новосибирск өлкәсе, Омск өлкәсе, Төмән өлкәсе, Чиләбе өлкәсе, Пермь крае, Чувашия республикасы, Ульян өлкәсе, Иваново өлкәсе, Коми республикасы, Мәскәү шәһәре һәм әлбәттә инде Башкортстан республикасыннан килгән сәнгать коллективлары, сәнгать әһелләре катнашында шундый очрашулар, иҗат концертлары булып узды. Һәм инде менә әле тагын киләсе айда безнең шулай ук Башкортстанның 4 иле, Стәрлебаш районнарыннан, шулай ук Ижау һәм Иваново шәһәрләреннән килгән халык театрлары, коллективлары да катнашачак. Идел йорт халык театрлары фестиваль конкурсы булачак Казанда. Ансы да инде менә әйткәнемчә чит төбәкләрдән килүче безнең милләттәшләребез катнашында да узачак. Инде бүген менә килгән безнең Үзбәкстаннан килгән кунакларыбыз белән бәйле әйткәндә, без программа буенча инде бүген иртәнге якта аларны каршы алдык. Алар бер атна буена тарихи ватаннарында, Татарстанда безнең кунакларыбыз булачаклар. Барлыгы 17 кеше. Иртәгә алар Татарстан Республикасының Әтнә районында булачаклар. Башта Сибгат Хаким музее белән танышачаклар һәм кичке якта Әтнә район мәдәният сараенда үзләренең концертларын Әтнә халкына күрсәтәчәкләр. Берсе көнгә, пәнҗешәмбе көнне, алар Болгар шәһәренә барачаклар. Һәм Болгар шәһәре белән танышачаклар инде. Шуннан соң җомга көнне Казан шәһәрендә аларның төп чыгышлары, менә шушы җомга көнгә билгеләнгән, белүегезчә инде ишетеп тә беләсездер, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында кичке сәгать 6-да шушы Үзбәкстаннан килгән безнең милләттәшләребезнең иҗат концерты, чыгышлары булачак. Шулай ук шимбә көнне алар барачаклар Арча районына. Башта Кырлай авылында Габдулла Тукай музее белән танышачаклар һәм кичке якта Арча мәдәният сараенда, Арча районы мәдәният сараенда чыгыш ясаячаклар. Якшәмбе көнне исә көндезге сәгать 12-дә Казан шәһәрендә Халыклар дуслыгы йортында чыгышлары булачак һәм шул көнне һәм дүшәмбе көнне Казан шәһәре һәм Казан шәһәрендәге музейлар белән танышачаклар. Без инде менә мин үзем дә санап киттем, бик күп төбәкләрдән безгә кунаклар килгәне бар. Ләкин бу кадәр кызыксыну, менә халык арасында кызыксынуның әле бер кайчанда булганы юк иде дип әйтәсем килә. Чөнки инде бу хәбәр таралгачтан да шул кадәр күп кызыксынучылар булды. Хәтта менә кичәдә Чаллыдан, Әлмәттән, Бөгелмә шәһәрләреннән килеп,
шақыру билетлары алып китүчеләр булды. Көн сайын шалтыратулар кабул итәбез. Халык бик нык кызыксына. Әлбәттә, Үзбәкстан татарлары инде ул бик мөһим, безнең эшчәнлегебез өчен дә бик мөһим бер төбәк. Һәм гомумән татар тарихы өчен, татар мәдәнияте өчен бик мөһим төбәк булып тора Үзбәкстан. Чөнки менә халык санына гына караганда да әлбәттә инде безнең татарларыбыз Россия регионнарында бик күпләп яшиләр, күрше төбәкләребездә, күрше республикаларда күпләп яшиләр. Ләкин менә 89 елгы халык санын алу нәтиҗәләре буенча 500 меңгә якын, рәсми нәтиҗәләр буенча 500 меңнән артык, 500 меңгә якын татар яшәгән булса, бүгенге көндә 300 меңгә якын татар яши Үзбәкстанда. Бу әлбәттә бик зур сан. Чөнки менә чит илләр белән әйткәндә инде без Финляндия татарларын беләбез, 1000гә якын татар яши, Кытай татарлары турында даими ишетеп торабыз. Анда 5 меңгә якын татар яшәсә, Төркия татарлары турында ишетеп торабыз, анда 25 меңгә якын татар яши. Ләкин монда инде 300 меңгә якын татар яши. Һәм дә татарның ниндиләре? Безнең Үзбәкстан белән Татарстан арасында һәм гомумән татар халкы белән үзбәк халкы арасында, ул төбәк халкы белән мөнәсәбәтләр бик борынгыларга барып тоташа. Бигрәк тә инде Казан ханлыгы басып алынганнан соң безнең дини белем алу өчен нәкъ менә Бухарага, Самаркандка барганнар бит инде дин әһелләребез. Без ул төбәккә, Төркстан җирләренә, бүгенге Үзбәкстан җирләренә менә Шиһабетдин Мәрҗаниларны, Курсавиларны әзерләп чыгарган өчен генә дә булса да баш ияргә тиешбез дип уйлыйм мин. Бик зур рәхмәт аларга. Аннан соң инде безнең чукындырулардан качып киткән бик күп татарларыбыз ул төбәккә. Аннан соң сәүдә юллары белән нәкъ менә Россия белән Урта Азия арасында безнең милләттәшләребез күпер вазифасын башкарганнар бит инде. Бик узак еллар шулай барып урнашканнар. Әлбәттә, революциядан соңгы елларда, аннан соң 30нчы елларда, һәм инде сугыштан соңгы елларда бу агым туктамаган, Үзбәкстанга бик күп милләттәшләребез барып урнашканнар. Урнашу гына түгел, ул төбәктә үз эзләрен калдырганнар. Бу өлкәдә эшләргә бүгенге көндә дә дәвам итәләр. Үзбәкстанны күтәрүдә, ул төбәкне күтәрүдә үзләреннән гаять зур өлеш керткәннәр. Менә монда инде әле Рим Абдуллович та сөйләп үтәр, башка кунакларыбыз да сөйләп үтәр. Бүгенге Үзбәкстанда татарларның роле турында да әйтеп узарга кирәк. Монда инде безнең матбугат хезмәткәрләре җыелган җирдә мин шуны гына әйтәсем килә. Мәсәлән, әле мин үземә ишендә кызык булды Үзбәкстан турында мәгълүматларны карап утырганда бүген 27 июнь Үзбәкстанда матбугат көне икән. Бу нәрсәгә барып тоташа? Беренче Үзбәк газетасы Тәрәккый дип атала, ягъни Прогресс. Ул 1906 елда чыга башлый һәм аның баш мөхәррире безнең милләттәшебез Исмәгыйль Габитов булган. Әле бу бер генә мисал, Без бит менә шушы Үзбәкстан Республикасы корылган елларда күпме андагы хөкүмәттә кешеләр булганнар. Аннан соң Советлар чоры вакытында да бик күп җитәкче органнарда татарлар эшләгәннәр. Беренче җәдид мәктәпләрен татарлар оештырганнар. Шулай ук Үзбәк театр сәнгатенең үсешенә татарлар әйтеп бетергесез зур өлеш керткәннәр. Һәм башка өлкәләрдә дә һәр вакыт татарлар үзбәкләргә зур ярдәм күрсәтеп килгәннәр. Алар белән кулга-кул тотынышып, шул төбәкне, шул илне, шул республиканы күтәрүгә үзләреннән зур өлеш керткәннәр. Без инде үзебезнең милләттәшләребезгә тагын бер тапкыр хуш килдегез дибез. Бик шатбыз сезне монда күрүебезгә. Алар менә бүгенге көндә бу залда барсы да һәм үзебезнең журналистларыбызны да һәм алар аша инде халкыбызны да аларның чыгышларына көтеп калабыз. Мин исегезгә төшерәм, безнең матбугат конференциясенең онлайн трансляциясе Татар-Информ сайтында бара. Әгәр дә журналистларның сораулары булса, шәрих рәвешендә язып калдырсыннар иде. Ул сораулар монда бирелер. Инде киләсе сорау сезгә, Рим Абдуллович. Бүгенге көндә Үзбәкстанда күпме татар яши? Һәм алар нәрсә белән яши? Шул хакта сөйләгез әле. Сез менә делегация исеменнән сайланып куелган спикер буларак, сезгә шундый сорау.
Рәхим итегез. Здравствуйте, дорогие земляки и соотечественники. Мне рекомендовано было говорить на татарском, а я считаю, что все-таки несколько минут мне позволит и на русском языке. Ну, во-первых, большое спасибо исполкому, правительству Татарстана и Татмедиа, который сегодняшнее мероприятие организовал, через которое, наверное, народ узнает, что в Узбекистане живет 300 тысяч татар. Но дело в том, мы все-таки граждане Узбекистана, хотя нас называют, это я сам придумал, что мы узбекские татары. Мы настоящие татары, но дело не в этом, а дело в том, мы там все, татары, башкиры, русские, считают себя соотечественниками, потому что историческая родина, огромная Россия, от Владивостока, как будем говорить, до Калининграда. Мы иногда сами на своих мероприятиях говорим, что мы говорим на русском, поем мы на татарском, живем мы по-узбекски. Это дань тому, что мы имеем, потому что мы, как бы то ни было, мы не на чужбине живем. Мы живем, как говорится, в Узбекистане, где мы равноправные граждане, никто нас там не притесняет. Мы там поем, плачем, работаем, кушаем, едим. Другой вопрос, что мы нуждаемся, как говорят, в духовном питании своего народа. Мы нуждаемся, чтобы о нас помнили. Мы не забываем, откуда наши корни, потому что все наши дети хотят уезжать в Россию, хотят работать здесь, хотят знать. Поэтому вот то, что сегодняшнее мероприятие, я еще раз повторяюсь, огромное спасибо, что все-таки вот мы начали этот строить мост. Я, пользуясь случаем, хочу и всем сказать спасибо. Ни одно наше мероприятие не проходит, на котором, чтобы кто-нибудь с Татарстана, с исполкома или с аппарата или президента не приехал. Обязательно артисты, наверное, половина артистов, которые здесь есть, уже у нас побывали. И последнее на русском языке. Я хочу сказать, мы не приехали кого-то удивлять. Татарстан – это родина, которая всему миру готовит и певцов, и танцоров. То есть, если что-то, когда в наших мероприятиях что-то будет не совсем так, я заранее за своих коллег прошу всех извинить. Мы просто приехали на родину. Мы приехали сюда поделиться нашей радостью, увидеть, какой прекрасный стал город Казань. Ну, в общем, вот русская часть моего выступления считает, что закончена. А теперь на ваш вопрос. Biz 300 bin Tatarlar yaşayız anda. Küp mü az mı bilmem. Tataristan'da bir rayonda 50-60 bin kişi yaşaydılar. Значит, Özbekistan'da 5-6 Tataristan'ın rayonu yaşıyor. Bizde mektep yok. İnstitutlarda içinde fakültetler yok. Men özüm hayran, nechik biz azgina bo'lsa da kuylarimizni saqlab qoldik, nechikdir bir tilimizni saqlab qoldik. Значит, bizning tatar xalqimizda negizi bek ildizlari, tomirlari bek kuchli ekan. Qozon xoni yiqilgandan beri 450 yil o'tgan bo'lsa da, biz hech qachon unutganimiz yo'q. Ikkinchisi, biz hech qachon rus xalqini o'zimizga dushman deganimiz yo'q. Biz endi bir davlat, bir xalq, bir ne bo'lib yashaymiz. Bizga o'zbek xalqina da pretenziya yo'q. Narsa deyirga kerak. 5 millionmi, 3 millionmi o'zbeklar butun dunyo bo'yicha ishlab yuriylar. Значит, boshqa masala, boshqa narsada ish yo'q. Biz shunday ishlaymiz, biz shunday yashaymiz. Значит, biz o'zbek xalqida o'zimizni o'rnimizni bor ekan. Biz tirishib ko'rdik, nechikdir tatar kurslarini til bo'yichadan yetirga bo'lmay ekan. Faqat mana naверное, o'zbek so'zlari ko'pdir tilimda. Mana shu kuy bilan, yir bilan, ming bilan, biyu bilangina biz o'zimizni saqlab kelamiz. To'yga borgach, konsertga borgach, mana tilni bilmasalarda baribir qonunda tatar mingi bo'lgani uchun
yılab отыра. Нинде біздің татар күйлеріміз мотор екен, нинде біздің тіліміз мотор екен деп, шуның үшін мен шул телевидение бар ма, не бар ма, шул үтініп сұрайым. Көбірек келіңіз бізге, айталар ничек барабыз, сізде конвертация жоқ, ақша білен ала алмайбыз дейсіз. Кечегіне Валерий Меладзе келді. Юлын ничек тапты екен ол? Билет 100 мың біздің тәңге білен, 100 мың білен 800 мыңға. Бұл примерно 100 мың неше доллар бұлайынды? 1000 рублей на Россию. 1000 рублей российских. От 1000 до 8000. Ну вот он приезжает же, как-то находит дорогу. Киркоров приезжает, этот старый, этот Кляча, этот Степаненко тоже приезжает. И находят какие-то билеты. Ну почему наши татарские артисты не могут к нам дорогу найти? Значит, здесь есть какой-то вопрос, который и с нашей стороны не дорабатывается, и с этой стороны. Біз таярбыз, бізге қолымыздан келгенше біз керек болса анда хөкүмәткә чыгарбыз, мен культурага чыгарбыз, акчасын конвертациясын юлын изләргә. Ну Казаннан монда бізге менә қонаққа келген кебек 2 артист келгеннән берле коммерческий юл юк. Менә шуны мен сездән сорауым бар. Шуны күтәрик инде югарыракка. Юлын табыйк әле. Бізге бұл бик керек. Мәктәп біз ача алмайбыз, университет нете алмайбыз. Но менә һәрбер келген артист бізге укытучы кебек. Бізге әзгенә рухландыра, жанландыра. Шуның аркылы яшьләребез кызыга башлый. Biz менә концерт үткәзәбез. Менә хәзер монда Татарстанда День Татарстаны юк бит. День города диләр. Бездә ачыктан ачык День Татарстаны һәр елны үткәзәбез. Залларга урын юк. Торалар билет кирәк дип. Значит, biz анда әле татар икәнлегебезне онытмаганбыз. Раз Татарстан бар икән, без аңа шатланабыз, сөйнәбез. Безнең әзгенә булса да легитимный бер урыныбыз бар. Biz татар телен саклап калганга, мәдәниятне саклап калганга biz менә теш чүкеп рәхмәт диергә таярбыз. Ну, раз теге ад икән дигез, әзгенә буны да әйтегез дә безгә менә шул тиз-тиз кунаклар килеп торсын. Biz bütün мондагы Татарстан артистларны беләбез. Менә хәзер мине сорагыз, Салаваттан башлап һәммәсен беләбез. Яшьләр дә шуны белә, сагыналар. Ну, шулай инде. 300 мең татар яши. Ишкайсы йөгерми дә, бармый да. Нигә дигәндә, алар инде әти бабалары бит кая ятар? Андагы кабердә яталар бит. Бик аны тиз ташлап китеп булмый бит. Яшьләрне ебәрәбез, укысыннар, эшләсеннәр. Юлын тапсалар Казанда. Казанда булсыннар, Ташкентка кайтса, Ташкентка кайтырлар. Без инде картлар әзгенә башка таманга карыйбыз. Яшьләргә юл ачып бирергә кирәк. Алар сизеп торырга кирәк. Казаннан башка аларга ватан юк. Булай теге Россия баягы әйткән Владивостоктан дигәчә ул киң родина булган белән йөрәгенең утырган җае Татарстаннан башка урын юк татарларда. Менә шул 300 мең кеше шулай итеп, шул фикер белән яшиләр. Башка кушымча сирәк булса әйтәгез, сорагыз. Рәхмәт. Рим Абдуллович, тагын бер сорау сезгә. Менә күп санлы халыкның шундый кичкенә генә делегациясе булып, Казанга килү Үзбәкстан татарларына нәрсә бирә? Менә нәрсә алып китәләр Үзбәкстан делегатлары Казаннан, Татарстаннан үзләре белән? Бая кичкенә генә күпрек иде. Менә шул килүебез менә уйлыйм, зур күпрек булып, и двухстороннее движение ачылыр дип уйлыйм. Һәм инде шушы сорау безнең ике ханымга, Рәйхан ханым, Фируза ханым. Менә сез шәхсән үзегез артистлар, алар әле безгә җырлап та күрсәтәбез дип вәгъдә иттеләр. Татарстанга ничәнче тапкыр килүегез, Рәйхан ханым, менә сезнең? Мин Татарстанда туып үстем, Шыгыр районында, Казанда укыдым. 2 яшьтән Казанга күчеп килделәр минем әти-әниләрем.
Шунда музыкаль училище бетердем, аннары консерваторияны бетердем. Ну, ләкин менә әйтәләр бит, тормышта төрле юллар була, узмыштан язмыштан узмыш юк. Без Ташкентка мин әни артыннан китеп, шунда менә инде 35 ел эшлим, шунда кияүгә чыктым, балаларым да шунда. Музыкаль училищеда укытучы булып эшләдем, ләкин алар мине менә сорадылар параллельно, как әйтәләр бит инде, по совместительству татар-башкорт редакциядә тапшырулар чыгарырга. Радио тапшырулар. Радио тапшыруларны. Шунда менә 10 ел эшлим. Менә Рим Абдулович бик дөрес әйтте, татар телен әз генә булса да мәдәниятен, сәнгатен ныктырырга, мәдәни агарту эшләрне шул тапшырулар аша чыгарырга тырышам. Җыр ул инде, җыр һәр вакыт минем белән, чөнки мин үзем профессиональ җырчы, татар моңы ул минем күңелемдә мәңгегә кала. Мин аны балаларыма да иләтергә тырыштым, студентларыма да инде. Үзбәкстан буйлап бик күп студентларым бар минем, укыталар алар хәзер. Менә монда килүебез миңа инде аеруча бик татлы дип әйтим, чөнки минем монда туган нигезем. Мин моннан беләсезме, менә бик күп моңнар тагын үземә туплап кайтырга, Үзбәкстанда тагын шул моңнар белән эрешергә, минем якташларым белән, милләттәшләрем белән шуны тырышырмын. Татар телендә радио тапшырулар нинди ешлек белән бара? Татар телендә тапшырулар бара 3 мәртәбә атнага, ярты сәгать. Аны мин атадым Бәллүр чишмә. Бәллүр чишмә инде ул менә халыкның чишмәсе дип, аны татар телен ишетсеннәр дип. Аеруча инде өлкән кешеләр, өлкән буын кешеләр аңлый татарча. Инде кызганычка каршы яшьләр белмиләр. Без курсларны да менә Рим Абдулович әйтте, ачтык на общественных началах. Аннары балаларга түгәрәкләр, кружокларны гына ачканы, чөнки курсны ачырга аны тоже бик кыен. Ну, беләсезме, менә разговорный речь дибез. Разговорный речь гына бирергә мөмкинлек юк, чөнки грамматиканы белергә кирәк бит. Ул иркен сөйләшү өчен. Шуңа күрә менә безнең яшьләр, беләсезме, теге непрофилирующий язык дип бик аны онтылмыйлар, аны өйрәнергә. Шул инде менә Бәллүр чишмә радио тапшыруларым аша милләттәшләремә күбрәк җыр моң дөньясында күренекле шәхес, татар халкының күренекле шәхесләре, безнең танылган композиторларыбыз турында, алар турында сөйлим, шагыйрьләребез турында. Аннары бит Үзбәкстанда бик күп танылган шәхесләребез. Менә безнең бар Симбикә апа, Исхаки, аңгар 96 яшь, менә без хәзер билгеләп үттек. Ул Гаяз Исхакыйның җыяны, менә кем белми. Аннары Рафаэль Такташ, улы, аны белән мин шәхсән таныш идем. Аннары безнең архитектор монда күчеп килде бит. Рим Абдулович. Менә алар да бик күп безнең танылган Разия Мөхминова профессор. Алар безнең милләтебезне таныттылар, дөньяга күтәрделәр бик югары дәрәҗәгә. Менә шулар турында да тапшыруларны әзерлим. Ләкин безнең замандашлар турында да күбрәк шуларны әзерләргә тырышам. Рәхмәт. Сезнең ул радио тапшыруларны бездә тыңлый алабызмы? Интернетта бармы трансляциясе? Интернетта юк. Үзбәкстан, даже менә бөтен Үзбәкстан түгел, хәзер канал Ташкентта чыга, Ташкент и Ташкентская область. Менә алар тоталар. Ул дәүләт каналында чыга инде Үзбәкстанда. Рәхмәт, бик зур. Инде сез беләсез бит Үзбәкстан нинди дәүләт икәнлеген. Шуның өчен һәммә нәрсәне бит дөньяга чыгарып булмый. Ул Үзбәкстан менә ничек Татарстан тырыша, Татарстан булырга. Үзбәкстан точно шулай үзенең миллилесен сакларга, чигәрәсен сакларга, мәдәниятен саклар өчен ул безгә инде как без аларның гражданы булганча безнең дә урыныбыз бар, но алар беренче тапкыр нәрсә уйлый. Үзенең халкын уйлый, үзенең телен уйлый,
Өзінің ул бит шундай бір еркін кім нишлесе шулай була торган дәүләт түгел бит инде. Монда да бит любой нәрсәне эшләй алмыйсың. Менә мин Өзбекстанда туылдым, Өзбекстанның авылында туылдым. Мен тагын тапкыр айтам, өзбек халкы бик көңілі багыры киң халык. Бик мондай татарлар аларга караганда усалрак. Мин дә бер-ике сүз генә әйтәм әле менә Рим Абдулловичка өстәп. Безнең татар оешмалары бары тик Ташкентта гына түгел, менә бик күп төбәкләрендә, шул ук Самаркандта, Бухарада, Яңгыел, башка шәһәрләрендә дә татар оешмалары эшләп килә һәм мин ялгышмасам, уннан артык төбәктә Сабан туйлары уздыралар, шау гөр китереп. Һәм хәтта инде менә минем үземнең барып күргәнем юк, барган кешеләр инде хәйран калып сөйлиләр. Андый Сабан туй Казанда да юк хәтта дип, 45-50 мең кеше катнашында уза торган зур Сабан туйлар менә Ташкентта. Шуңа күрә әле анда милли рух, милли шундый сагыну, татар моңына, татар җырына тартылу, татар теленә тартылу әле Үзбәкстанда бик көчле. Шуңа күрә киләчәктә дә бу моны саклап калырбыз дип ышанып каласы килә инде. Менә Өзбекстанда туылган татар сүйләре бундыра бит татарча, үзбәк сүзен кушып утырса да. Рәхмәт бик зур. Фирүзә ханым, сезгә сорау, сез ничәнче тапкыр килдегез Казанга? Һәм нинди хис-тойгылар белән килдегез бу ел? Казанга инде мин беренче тапкыр түгел, әлбәттә. Балаларны, яшьләрне татар моңы конкурсына алып килгәнем бар. Үземнең кызым монда укый, Казан Федерал университетында, юриспруденция факультетында, менә быел магистратурага кирде, Аллага шөкер. Шуның кырына килгәнем бар, әлбәттә. Мин инде Казанда туып үсмәгән, мин Ташкент кызы булам. Ташкент кызы, атам үзбәк, анам татар. Ләкин анамның теле әлбәттә көчле икән. Мин шул телне беркайчан да онытмаячакмын. Шул телне саклап калу өчен күп менә эшләп эшлибез үзәктә. Әлбәттә мәдәниятне үстерәбез. Әлбәттә инде менә шул татар җырын онытмаслыкка күп хәрәкәт кылабыз. Кызык, менә кызыгызны Татарстанда укытырга булгансыз. Моның сәбәбе нидә? Сәбәбе әлбәттә инде менә хәзер әйтеп үттем, ана телен онытмаслыкка беренчедән. Аннан соң инде Казанны, Татарстанны яратабыз, нык яратабыз. Шуның өчен монда әлбәттә кияүгә дә бирербез дип. Шундый ниятләребез бар. Амин, шулай булсын. Шуның өстәп әйтим әле менә бүгенге көндә Үзбәкстаннан килеп монда Казанда укучы йөзләрчә безнең студентларыбыз бар. Алар төрле югары уку йортларында белем алалар. Инде бүгенге көндә укуларын тәмамлап, Казанда, Татарстанда урнашып, яхшы гына эшләргә урнашып, эшләүче милләттәшләребез дә бар. Әлбәттә, бер өлеш аларның яңадан Үзбәкстанга кайтып китүчеләр дә булды, ләкин күпчелеге алар монда Казанда калалар. Рәхмәт. Һәм инде журналистларга сораулар. Үткән елы 801 кеше Үзбекстаннан Казанга килеп укышка урнашты. Рәхмәт. Рәмзия ханым, рәхим итегез. Рәхмәт, Сөембикә журналы, Рәмзия Кашапова. Хәерле көн, мөхтәрәм милләттәшләр, хуш кепсезләр, әзиз мехманлар. Минем бер-ике соравым бар Фирүзә ханымга һәм Райхан ханымга. Бүгенге менә бу концерт программасында быелгы инде сезнең мондага килгән, әлбәттә, милләттәшләребез Үзбекстанда яшәп монда күченеп килгән милләттәшләребезгә берәр тансык булган, сагынган үзбәк җырларымы һәм биюләре булачакмы программагызда? Бәлки ул татарча гына программа булачакмы? Менә шул программа турында әйтсәгез, концерт программасы турында. Һәм инде беләсез, безнең башкалабыз Казан инде бик матур, ел сайын үзгәреп тора. Менә сезнең
ахыр тапкыр кайчан, кайсы вакытта килгәнегез бар һәм менә шул үзгәрешләр сезнең күзегезгә ничек булып күренә? Ташкент белән, әлбәттә, Ташкент җылы шәһәр инде, монда безнең салкынрак, ләкин салкын булса да безнең йөрәкләр бик кайнар. Без сезне сагынып көттек, сезнең программагызны көттек. Әлбәттә, менә элемтәләр ничек була бу арада әйтәсе килә. Сез элемтәләрне үзеп торасызмы, ләкин еш кына килеп торасызмы? Менә хатын-кызлар форумы булды, анда да килеп торасызмы? Рәхмәт. Программамыз әлбәттә һәм үзбәк телендә дә булачак җырлар, үзбәкчә биюләр дә була. Менә безнең яшь кызларыбыз әлбәттә шул сәнгатьләрен күрсәтеп бирерләр иртәгәдән башлап, Алла бирсә. Еш килүне әйткәндә, былтыр гына килеп киткән идем. Балаларны Росотрудничество буенча программа буенча алып килгән идем балаларны. Бик үзгәрешләр инде ул күренде. 14нче елда килгәнемдә. Шунда ук менә универсиадага бөтен эшләр алып барылуга мин ничә ел алдан күргән идем. Беренче 2003 елда килгәнемдә күргән идем. Әле иске шундый биналар бар иде. Хәзер инде нык инде үзгәргән, бик матурланган, гүзәл булып киткән шәһәр биктә. Мин 2012 елда 5-нче татарлар форумында катнаштым. Бик кызыклы булды. Бик күп үземә тәҗрибәләр алдым. Ташкентка килеп, аларны әйтәләр бит в жизнь әз генә керттем. 2014 елда минем шәхсән поездкам булды. Мин оныгым белән килдем бирегә кунакка. Минем биредә бик туганнарым бар. Мин Казан белән элемтәне бер кайчанда измәячәкмен, чөнки бик яратам. Бу минем туган йортым дип, туган җирем. Шуңа күрә бик үзгәргән Казан. Менә мин студент вакытларымны әле брежневский времена аларны әле хәтердә тотам. Бик үзгәргән, бик матурайган, мәхәббәтле, шундый матур. Үзбәкләр әйтмешли зур булган шундый матур шәһәр. Кешеләр дә, үзбәкләр белән кешеләр татар арасында әйтәләр бит, безнең дин дә бер, безнең телләребез дә шап тора, холыкларыбыз да шап тора. Бер-беребезне хөрмәт итеп, менә тыңлап, сөйләшеп, менә шул миңа бик ошый. Татарларда да, үзбәкләрдә дә. Иҗатларыбыз аеруча инде, иҗатларыбыз анда Восток, биредә инде безнең пентатоника, татарская музыка бик матур. Ул һәр вакыт менә безнең яшьләрдә дә, яшьләребезнең йөрәкләрендә дә яңгырый. Без аларны тырышырбыз, кулыбыздан килгәнчә Ташкентта тагын дәвам иттереп, яшьләрне өйрәтергә. Рәхмәт бик зур. Тагын сорау бар, рәхмәт. Сорау бар. Сез ни дисез, тел өйрәнергә мәктәпләр юк дисез, инде институтларда татар теле илгәре булган инде ул факта татар теле, әлбәттә Советлар Союзында. Менә ялгы мәктәп үзегез оештыра алмыйсызмы? Русча әйткәндә воскресная школа. Воскресная школа 3 ел булган, менә мин аны үзем алып бардым. Балалар кызганычка каршы алар таралып киттеләр, менә Казанга күчеп киттеләр гаиләләре белән бергә. Монда бик уңышлы гына 3нче класска керделәр, 5нче класска менә минем балаларым укыган, мин дә укыган. Әйбәт кенә татар телен өйрәнәләр, аларга кыен түгел. Ләкин менә миңа хәзер авыррак. Безнең укытучылар юк. Менә укытучылар юк. Ринат Зинурович белән дә сөйләшкәнем, шул мәктәп безнең бик үткен бу сорау тора, менә татар телен өйрәнергә. Ул әйтте, җибәрегез безгә яшьләрне, без аларны өйрәтеп, татар теленә, татар мәдәният институтына кертеп, татар теле институтына, тагын Ташкентка китеп, шунда менә оештырсыннар диде, шулай. Без сезгә җибәрә алмыйбыз диде укытучыларны. Мөмкинме мин Мөмкин. сүз кушырга? Мөмкин. Сезнең вопросыгызга. Беренчедән, укытырга ул дәүләт
іші ол. Бір воскресный школы білән генә, бір-ике кеше генә 300 000 кешегә татар телен саклап калый алмый. Дәүләттә Өзбекстанда бір генә дәүләт теле диләр, один государственный язык. Урыс мәктәпләре яртысы уже ябылып бетте. Урыслар белән үзбәкләрнең, татарларның артында нинди көч барын салыштырып буламыни. Шуның өчен Ринат Зонурович туры әйтте, ебәрегез, монда укыган балалар анда кайтмый уже. Алар олар Потому что анда мәктәп юк, анда урысча әйткәндә зарплата юк, айлык юк. Алар анда как укытучы не востребованный. Воскресный школага бит акча тоже кирәк. Без менә хәзер килгән кешеләр, әгәр исполком алай-булай акча җинап, менә шуларга билетларны алып юлын ачып бирмәгәндә, буларның яртысы киләлмәс иде. Так что сезнең вопросыгызда бик чукыр җаны бар, но вопроска ответ алырга бик кыен. Рәхмәт, һәм сорау рәхим итегез. Ринат Закиров, Татарстан журналы. Ринат Абдуллович, сорау сезгә. Шаккатырдыгыз безне, Үзбәкстанда 300 000 милләттәшебез яши, ләкин бит медальнең икенче ягы да бар. Менә шул 300 000-нең ничә процент чамасы татар телендә иркен һәм камил сөйләшә дип уйлыйсыз? Без кончасы татарча сөйләшә. Шул 300 000-нән, наверное, bir 70% картлар. Алар татарча сөйләшәләр, йырлыйлар да, бийлеләр. Яшьләр, бая әйттем бит, сөйләшәбез урысча, йырлыйбыз татарча, яшибез үзбәкчә. Менә шу яшьләребез менә шулай хәзер яши. Казанның урамына чыгып каралы. Яшь татарлар кайсы телдә сөйләшәләр? Үзегез сынап күргәнегез юкмы? Билгеле русча сөйләшәләр, ләкин татарча сөйләшүчеләр бар. Бар. Бездә дә менә мин бит татарча сөйләшеп утырам. Сезнең Үзбәкстанда татарча сөйләшеп барган яшьләрне ишеткәнегез, күргәнегез бармы? Конечно. Менә без концертларга барганда 80% бер-берсе белән татарча сөйләшәләр. Юк, концерттан соң аңлашыла, сез кайда эш буенча барасыз икән, һәм очраклы рәвештә генә ишетеп аласыз ди ул татар ахаңы. Безнең татар туйлары һәммәсе татар телендә үтә. Ул тоже бит үзечә күрсәткеч. Әгәр шу татар телегә менә ул туйларны үткәзеп бирә. Әгәр аңа запрос булмаса, кем аңа заказ бирер иде? Мин булай инде әйтә алмыйм, менә бөтен 300 000 татарлар шулай татарча сөйләшеп йөриләр. Но мин татарлар белән очрашканда 70-80% татарча сөйләшкәне ишетәм. Мәктәп юк. Рәхмәт, минем тагын бер соравым бар, барыгызга да кагыла. Үзбәкстан татарларының үзләренә генә хас ниндирәк гореф-гадәтләре бар? Әйтик, Казан татарларына аермалы буларак. Беләсезме, мусулман кешеләрнең основной урф-адатлары бер-берсеннән узаклашмый. Чөнки без шулай өйрәнеп киттек, как будто мусулман халыкларның урф-адатлары, как будто аның милли урф-адаты. Biz indi туй дибез, сүннәт дибез, үлек дибез, туй дибез, алар һәммәсе практически бер гадәткә керә. Без анда үзебезне бер нидәге урысча әйткән чужой ничек ул татарча була? Ят дип халыкты үзебезне сизмибез. Чөнки урф-адатлар читтән караганда как будто бер-берсеннән аерылып торалар. Иченә кирсәң бер тормыш белән яшибез. Кабристаныбыз бер ЗАГСка, бер ЗАГСка барабыз. Мәхәлләдә кеше дөньядан үтсә, анда һичкем бу урыс, бу татар дими, һәммәбез күтәреп барабыз. Ул бит кешеләрне якынлаштыра. Әгәр синең гадәтең ерак булса, син бармыйсың аның табытын күтәрергә. Без әгәр менә фақат мәктәп булганда, әз генә дәүләт теле булганда, анда бер татарда күчеп китмәс иде. Бәлкем савалыгызга, вопросыгызга әйтелмәдемме туры. Кулыбыздан килгәнче йырлыйбыз да, йылыйбыз да, бийбез да. Абылай менә сплошной татарча сөйләшеп, менә мин Кремлевский набережныйда иртән йөрим. Татар егетләре, татар кызлары урысча сөйләшеп баралар. Мин алардан сорыйм, нәрсә татарча белмисезме? Беләбез, но почему-то не требуется ди.
Sen endi yaşın nayrını bir 30'larga bargansыңdır da. Da. Men mine undaqda men qartman, men 74'te. Men isimde var mine Qozonda bundan 30 yıl oldin tramvayda hech kim tatarcha söyleşmeydi. Даже спокойно mine iki tatarcha söyleşip yursa, urus yolsa yanında aytardi. Ты чё? Говори по-русски. Qaysidir bir organizatsiya nida iki tatar söyleşe başlasa, ona обязательно aytalar edi. Ты чё, говорит? Ты, может, обо мне говоришь? Hazırki mine kunda Qozonni ko'rsang, suyunirga kerak, sotlanirga kerak. Men o'ylayman, bugungi Tataristonga bütün dünya Tatarları rahmet deyirga kerak. Потому что ular uyatdi bizda. Biz Tatar ekanligimizni, millatimiz bor ekanligimizni, tilimizni borligini uyatdi. Может быть, endi hamma narsada kamchilik bo'lar. Мясо без костей не бывает, погода постоянно хорошая не бывает, но Татарстан shunday narsaga erishdi. Men o'ylayman, dunyoda 7 million tatar bo'lsa, mana bunda Qozondagi 90-yilda bo'lgan 2000 tatarga rahmat deyirga kerak. Ular bizni bizga eslatib qo'ydi, biz tatar ekanligimizni. Сұраулар тағын бар ма? Менің бір Не сұрау смог ответить. Менің бір сұрау бар, ол мұғайын көплеріні қызықсындырадыр. Яңа президент, Өзбекстанда сойланған яңа президент татарларға қарата саясатыны неше етіп алып барыр екен? Сіздің фаразлар нендей? Ненде саясат болар екен татарларға қарата? Яшырын батырын түгіл бит, һәр илдә дә өзінде яшәүче милләтләргә карата аерым бір саясат алып барыла. Рәхмәт сезгә, әлбәттә, бу сорау сезгә. Яңа президентның татарларға карата саясаты нинди булыр? Сезнең фаразлар. Ул сайлангач. Birinchidan bugungi saylanib turgan prezidentimiz eski prezident bilan 20 yil birga. Зинһар сөндереп куйгыз телефонны башта. Biz аннары җырларбыз. Рәхмәт итегез. Сорауга җавап. 20 yil ishladi. Оны hozir saylangach nechik bo'ladi bu degan o totalizatorda o'ynagan kebek. Ul bizga nindekin bu saylansa da bizga ul prezident bo'ladi. Biz uni обсуждать ete olmaymiz. Nindi siyosatga boradi, hozir oldindan ayta olmaymiz. Boya ul qo'ygan savol vaprosga уже men ответ bergan edim. Biz onda bizni hech kim kamsitgani yo'q. Bizni hech kim ayrilgani yo'q. Biz равноправный граждан, но ish hammaga yo'q. 5 million kishi butun Rossiyada ishlab yuradi. Ul millatni uzoqlashtirgan, kamsitgandan tugul ekonomikaning o'zining yo'li bordir. Ul вопрос bizga tugul. Рәхмәт. Һәм инде матбугат конференциясын төгәлләп, әлбәттә безнең җыр ишетәсебез килә. Райхан ханым, сез безгә вәгъдә иткән идегез җырларга. Мин сөйләгәнчә җырлавым хәерле дип. Шуңа күрә рәхим итегез. Bir kuplet. Mağlana bay nurlarında sin sazını oynadın. Nindi kıllar şirte behrim şol matur yaş kollarım. Bahçanın bir pışmağında min oturdum tığladım. Tığladım da min ireksiz yaşlığımını uyladım. Uyladım min yaşlığımını sin
sazını oynadın. Rahmet. Зур рәхмәт, кадерле кунаклар, Казанга хуш килдегез. Һәм инде матбугат очрашуын төгәллибез. Коллегаларга уңышлы эш көннәре, барыгызга да хәерле көннәр. Рәхмәт сезгә. Руслан. Мен де йырлап берейim mi? Фотография.